Татар артистлары буенча Блиц ирләр версиясы. Илхам Шакиров яки Хайдар Бигичев. Бигичев. Хайдар Бигичев яки Марат Яруллин. Бигичев. Хайдар Бигичев яки Ойдар Галимов. Ойдар Галимов. Ойдар Галимов яки Ришат Тухватуллин. Ойдар Галимов. Ойдар Галимов яки Илгиз Мухуддинов. Илгиз дияр идем. Ойдар Галимов булсын. Краш детства. Ойдар Галимов яки Илгиз Шихразиев. Илгиз Шихразиев. Илгиз Шихразиев яки Оскар Гауга. Илгиз мине үтерер микән? Вокал ягыннан, наверное, икесе дә. Но харизма күбрәк Аскарныкы миңа ошый. Аскар яки Әлфис Кыямов. Килсин, үзең кил. Әлфис Кыямов. Әлфис Кыямов яки Закир Шахбан. Тоже guilty pleasure. Закир Шахбан. The winner is him.